Яшел үзәннең сәнәгать паркы. Биредәге менә бу мәйданчыкта электр җайланмаларын һәм электромобильләргә заряд бирә торган станцияләр җитештерәләр. Татар эшмәкәрләре өчен заводка экскурсияне район башлыгы үзе уздырды. Бу Татарстан кунакчыллыгының тагын бер матур үрнәге ди чит өлкәләрдән килүчеләр. Электрический заправкалар күрдек. Кайсы сәлдә бездә, конечно, юктыр. Очень интересно безгә бу нәрсә, бу направление, яңа направление. Алар бер-берсе белән аралашып, күрешеп, фикерләшеп, һәм шул ук вакытта төбәкләрдәге һәм чит илдәге эшмәкәрләр Татарстанның сәнәгать объектлары эшчәнлеге белән танышсыннар өчен үзләренең җирлекләренә кайтканнан соң да бу эшне киң коллаж белән җәелдерерлек дәрәҗәдә өчен әлеге җыеныбыз безнең оештырыла. Тамир Алимбаев Омск өлкәсеннән килгән, киләсе елда Яшел үзәннең сәнәгать паркында үз эшен ачырга планлаштыра. Ул 20 елдан артык авыл хуҗалыгы техникасына хезмәт күрсәтүче оешманы җитәкли. Хәзер шундый ук бизнесны Татарстанда да башлыйм ди. Мы занимаемся... Ул комбайн һәм тракторларны ремонтлау үзәге булачак. 2023 ел ахырында бездә 250-300 ләп эш урыны булыр дип ышанабыз. Чит төбәкләрдәге татар эшмәкәрләре арасында берләшеп эш итүчеләр дә бар. Әйтик, 45 мең милләттәшебез яшәүче Кыргызстанда Болгар дип аталган клуб ачканнар. Аның составындагы бизнес вәкилләре арасында металл эшкәртү, транспорт һәм төзелеш материаллары җитештерү компаниясе җитәкчеләре бар. Барлыгы 15 кеше. Аларның санын арттырырга һәм киләсе елга Татарстандагы кебек форумны Кыргызстанда да оештырырга телиләр. Бер-беребезгә очрашабыз, танышабыз. Ул бит татар халкының да дәрәҗәсен күтәрелә. Без Татарстан белән горурланабыз. Чөнки менә әле менә бүгенге шушында килеп таң калдык. Татарстан үскән саен үсә бара. Без аның өчен бик шатбыз. Татарстан үскәнгә без дә үсәбез. Чит илдә торган татарлар да үсәләр. Форумның пленар утырышы иртәгә Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта узачак. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.